Merkezimiz Qozon shaharında yaşap kelişi Batır İr-At Ruslan Nil ulu G'alimov bugün özünün gayet şatlıklı hem motor bulgan юбилейлы doğan günün bilgilab ötә. Шул уңайдан бар якыннары бергә җыелып, аңа махсус бәйрәм иртәсе оештырырга булганнар. Беренчеләрдән булып билгеле җанын тынычландыручысы, йөрәген олы мәхәббәт хисе белән типтерүче, яраткан тормыш иптәше Ләйсән һәм татлы кызы Амелия язганнар. Минем бөркеттәй көчле булган, олы таудай ышанычлы яраткан тормыш иптәшем. Кадерле ирем, гаиләдә көтеп алынган беренче һәм бик кадерле ул булып дөньяга туа. Башлап мәктәп, аннары һөнәри белем ала. Аеруча техниканы ярату сәбәпле бар эшендә шушы юнәлеш белән бәйли. Икебез дә бер төбәктән булу сәбәпле без бер-беребезне табып, гомерлеккә яратып, бүтән аерылмаска дигән вәгъдәләр бирдек. Гаиләбезне кырып җибәреп Казан шәһәренә күчеп киттек. Хисләребезнең җимеше булган сөекле кызыбыз Амелиябыз дөньяга килеп, безне аеруча бәхетле итте. Әтисенең күчермәсе дип бар да аның хакта сөйлиләр. Тышкы кыяфәте белән генә түгел, эчке яктан да ул аңа охшаган. Бергә яшәгән вакытта гаиләм минем иң кыйммәтле, иң олы байлыгыма әйләнде. Кадерле ирем, мине бәхетле хатын иттең. Бүгенге көнгә кадәр без үлфәт мәхәббәттә бер-беребезне хөрмәт итеп яшәп киләбез. Алда да безне шушы изге хисләрдән бер Раббым үзе аермасын. Ялгыз канат кагырга һич язмасын иде. Яраткан, иң батыр, гадел, йомшак күңелле, иң әйбәт булган сөекле ирем һәм әтием. Синең матур юбилеең белән котлап, ихластан саулык һәм бу авыр тормышта бар киртәләрне дә җиңә алырлык көч телибез. Һәр вакыт ышанычлы гаиләң нык таянычың булсын. Без сине бик яратабыз һәм куйган бар максатларыңны да бер киртәсез, җиңеллек белән ирешергә насыйплар кылсын дип телибез. Гомер буе рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә. Насыйп итсен Аллаһ бергәлекне гомер кышларына кергәндә. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле. Син булганда якты көннәрем. Туган көнең белән җаным сине котлап, исәнлек, саулык сиңа телимен. Мин бәхетле бары син булганда, мин бәхетле бары синең янда. Син кояшым, ай йолдызым минем. Син булмасаң, сүнәр кебек барчасы да. Кадерле Руслан, бар изге теләкләр дә чынга ашсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә Ләйсән үзе махсус сиңа дип сайлаган. Кабул итеп алайда. Карамамда ятларга насыйп булсын гомер буе, шулай бергә атларга. Бер генә булып сөюләр, кадерен белсәк иде. Алда ни генә көтсә дә, бергәләп күрсәк иде. Шатлыгы Düşəgürməsin taplar, sürelülərini bilməsin Könüldəgi uşaqlar. Bir gənə bulub söyülər, qədərin bilsək idi. Aldan igənə kütsə də, bir gəlib күрсәк idi. Şadlığında, qayğısında тигезләп бүлсәк иде.
bir gene bulup süyüler qadrin bilsek idi. Aldan igine kütse de birgelep görsek idi. Şatlığında koylasında tizlep görsek idi. Bir gene bulup süyüler qadrin bilsek idi. Aldan igine kütse de birgelep görsek idi. Şatlığında koylasında tizlep görsek idi. Галимов Руслан Нил улын алга таба газиз әтияниләре, Галимовлар гаиләсе, Нил Хусаинович һәм Гөләндәм Фәритовна, сеңлесе Гөлназ, племянниги Айдар һәм племянницасы Амира котларга чыгалар. Улыбыз, йөрәгебезне тынычландыручы, күзләребезне сокландыручы, тормышыбызны мәгънә белән тулыландыручы бердән-бер газизыбыз. Һәр бер кеше бала үстергәндә аңа тәрбия бирергә, итәгатьле итеп үстерергә тырыша. Без дә, улыбыз, Алладан көне-төне сиңа бәхет һәм саулыклы озын гомер сорадык. Менә инде сиңа үзеңнең матур 35 яшьлек юбилееңа да ирешергә насыйп булды. Син безнең бар теләкләребезне, куйган максатларыбызны да тормышка ашырдың. Кадерле киленебез Ләйсән белән яраткан оныгыбыз Амелиябызны безгә бүләк иттегез. Ләйсәнебезнең дә хәленнән килмәгән эше юк. Ул бик уңган, сабыр, тырыш хатын. Безгә дә кайнана белән кайната дип түгел, үз әти-әнисенә шикелле карый. Русланыбыз, бу матур бәйрәмеңдә без иң беренчедән сиңа бар кылган изгелекләрең өчен, йөзебезгә кызыллык китермичә, гаиләбез горурлыгы булып яшәгәнең өчен рәхмәт әйтәбез. Балам диеп өзелә минем сагыну тулы йөрәгем. Син улкайын бәхетем дә, карт көнемдә терәгем. Улым дигән сайын безнең канатлана күңелләр, оныгыбызга шатланабыз, без бит ялгыз түгелләр. Ләйсәнебезгә рәхмәт дибез, нык гаиләнең учагы. Җылы булгангадыр инде Русланымның кочагы. Хәлегездән килә сезнең актарырга тауларны, ешрак килеп җылытыгыз без сагынган җаннарны. Шәйләребез кайнап тора, һәр чак юлда күзебез. Сагынабыз балакайлар, бигрәк ерак үзегез. Балакаем, котлы булсын синең туган көннәрең. Исәнлектә, иминлектә узсынла гомерләрең. Хөрмәтле Руслан Нилович, әти-әниләрегезнең сәламнарын без матур җырга тереп, чәчми-түкми Казан шәһәренә җибәрәбез. Бәхетле булыгыз.
яшьлек. Бәйрәм көнендә сезнең өчен бүген кайнана кайнатагыз Рушан Нәбиуллович һәм Фәрида Абдулхаевна да нык шатланалар. Һәм шулай ук үзләренең җылы теләкләрен сезгә Руслан юллыйлар. Гаиләбездә бердән-бер чәчәк сыман кадерләп үстергән кызыбызны без уядан очырганда киявебез Русланга олы өметләр багладык. Һәм ул Аллага шөкер бу өметләрне аклый алган үз улыбыз булып чыкты. Русланым белән минем сүзләрем бик туры килә, дип яза хатны кайнанагыз Фәрида ханым. Теләсә нәрсә хакында да без аның белән уртак салып, бергә мәслихәт итә алабыз. Руслан ул үз сүзендә торучы, әйткәненнән читкә тайпылмыйча, бер генә дә эштән курыкмый торган шын ир-ат. Без аны үз улыбыз сыман бик кадерләп, яратып, хөрмәтләп яшибез. Ул да безгә җаваплы килеш карый. Аллага шөкер. Балаларыбызның мул һәм тату тормышына сокланмаган мизгеле бездә юк. Үз тырышлыгы белән барын да булдырган, тырышкан киявебез гаиләсенең шын хуҗасы. Баласы өчен олы хәрефтән әти, хатыны өчен яраткан тормыш иптәшедән. Руслан, рөхсәт ит сине шушы матур юбилеең белән котларга. Иң беренчедән саулыкта, исәнлектә, 100 яшеңә кадәр барлы канат кагып яшәргә телибез. Балагызның хөрмәтен, игелеген күреп яшәргә алдаясың. Еш кына туган якларыгызга кунакка кайтып, ике яклап әти-әнине дә тигез күреп яшәгез. Бәхетегез олы, тормышыгыз мул булсын. Без сине яратабыз, улыбыз. Якын кешебезнең туган көне барыбыз өчен бәйрәм. Чәчәкләр белән бер рәттән китәрдек теләк бәйләм. Хаклап яши кеше олы кадерен Русланыбыз. Аңа ихлас күңелләрдән олы шатлык юллыйбыз. Синнән дә юк кадерлерәк, ягымлырак кешебез. Олы бәхеткә төренеп яшәвеңне телибез. Котлар өчен бик күп сүзләр, иң матурын эзлибез. Ниләр бүген сиңа телик, акыллыбыз, белмибез. Байлык теләр өчен әле жүләр булырга кирәк. Янәшәңдә иң мөһиме хатының булсын терәк. Телик саулык, ул зур байлык. Озын гомерләр телик. Бәйрәмеңә җыелышып чәчкәләр алып килик. Кәефләрен күтәренке булсын бүген һәр кемдә. Язсын Аллам олы бәхет сиңа туасы һәр кемгә. Руслан, иске кулаткадан Казанга күпер буларак алдагы матур җыр сузылсын. Бәйрәмегез котлы булсын. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кояш чыккан сәер итеп бүген, күзен кысып серле елмаеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул баеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул баеп. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кояш кебек елмаясың бүген, нур сибәлә якын тирәңнән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Мәрхәмәтле
жаның кояшка тиң, курыкмый улусал жерлерде. Туган күнүң менен, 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 туган күнүң менен. Дип кайгырма син, хәерләре белән өстәлсен. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Туган күнең белән, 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 туган күнең белән. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Туган күнең белән, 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 туган күнең